Hayırlı kеш, hürmetli dostlar, hürmetli tomoshachilar, sağınıp kına, bana sizni sağındırıp kına turu efirga çıkarga bulduk. Şuna göre de sizin bilen efir aşaşuğumuzga, söyleşuğumuzga şeksiz şatmız. Bizden indi Zülfiye hayırlı kеш deyip başlayık. Hayırlı kеш. Bizden yaratkan tomoshachilarыбыз, milletteşlerimiz. Şundan da bu mınday halde kalgan yok ya. Men özümde samolyot taşıgan gibi his etem. Bana bugün şıra tomoshachilar. Şunday. Bana sizni dostlar Uraza ayı bilen, Ramazan ayı bilen şun көңілден құттап кетесimiz келе. Аллаға шүкір бек изгі айдабыз. Матур етіп, тәртіплігін етіп сөйлешіп отырасы келе. Сіз де бізді сағынғансызdır, шәт сұрауларыңызды берірсіз. Әйді өз ширатымызда біз Зülfiye, senin bilen бірге сіздің сұрауларға жауап беруге тырысып жүрсіз бит. Сен әзірмін, шуны айт. Әзірмін деп bir neşikte aytып болмай bu bit әлі жауап. Birinci tapqыр бұлай bu халni көрген не қойды. Шуңа көрә бик борчылам, бик дулкынланам. Сен күйеуге шыққанда да бұлай. Әлде отырам мен, енедегі кібік. Yok, sen kuyevге шыққанда бұлай түгілі сен дерттеніп тұрадың. Жігіт келе, қазір барам, Аллаға шүкір. Әйтәмет, мен өзім самолетта ұшқанда қорқам, соң көре. Әлі шушылай отырғаш нешіктір самолетта ашасы бар кібік қорқып кеттім. Ұштық енді біз самолетында да ұштық Зülfiye. Әлі біз самолетқа ұшқаншы біз әлі жеяу көп ме жүрдік еш шағында. Қатырлайсың ба сен? Жеяу ерге яратам. Мен 35 шақырым Ирақлықтан сіздің ауылға келе тұрғанын. Қатырлайсың ба? Түнге, қораңғыда жырлы. Ех, мен айтам, неклергіне бек жырақтан сайладым екен қызына. Ну, үйленгеш машиналарымыз жіберді, бек ақыр екен. Сен турған айолдан кеткен болсаң, 22 километр еді ол. Сен географияны нашар білесің деймін. Менің шол әйленшіктен жол туры. Достар, сұрауларыңызды берерсіз деп шанып қалабыз. Шынанда сұраулар бек көп. Теге сұрау дегеннен енді бек проблематичный, бек ойландыра тұрған, башыны ваттыра тұрған сұраулар бермегіз. Орададан сын башы шылап та бітмейлі. Шуңа көре ауыз аштық қына. Аллаға шүкір, біздің енді подписчикларымыз әкіреңіне біздің шушы туры эфирға рәхим етелер. Уфалар бар мұнда. Сұрайлар күнге неше тапқыр ашисыз дейді. Неше тапқыр? Күнге енді сәхарда бір де, кешкі сағат 8-де бір тапқыр. Әліге Аллаға шүкір, ризыққа экономия, Ураза бейді. Сәлем Уфадан жібер. Уфалар, көрдік, ишеттік, яратабыз, туған яқлар. Мен бірді көрмеймін, сіз қоян көресізсің. Міне, Зülfiye көресің бе? Мен көрмеге шу қадар рәхәт. Міне, қатын қыз ол көп көрмәске, көп ишетмәске тиіш. Менен де бәхет ері жоқ. Уфаларға сәлем әйт. Әлбәтте якташларыма, Башқұртстанға, барығызға да көп сәлем. Енді бар бет, сөйлемесін сен. Қиын сұрып отырма, мұнда ол эфир, мұнда не түгел? Мен бет сенің қырда отырам, сөйлеуші янында отырғанда енді мен теккені отырам. Құлы болып қаларға. Қойшан Қазақстанға келесіз деп сұрады. Әйт Зülfiye, қошан барасың? Әйт, ертеге керек екен, ертеге алып кетем. Мен енді бүгінік шығып кетер едім, чистой тойды мене отырып. Чүнки кухня. Ертең кірем кеш шығам достар, шуға көре мен бүгінік шығып кетер едім. Шула ертіміздің баш қаласы кухня, шунда жиылабыз, Аллаға шүкір. Әлі ұнықлар, әлі балалар, мұнда барсы да, шуға көре исәнлік, саулық, сәлемәтлік бір сұқтайым Алла қайым. Вақытты шағырамысың? Шулай болсын. Түбәтәйін қоя деп сұрады. Түбәтәй кимәдім енді. Түбәтәй кисе менің бұрынғына тұрпайып тұра, шуға көре енді түбәтәй сізде матур. Үпкелемәгіз ямағат, мен шуайрақ етіп сөйлершірге, кейфім яқшы, сұрауларыңызды бересіз, бұнда енді біз көргендерді оқырбыз. Бізге әлі бұнда енді сұраулар, Зülfiye апа, не хәлләрің бар, карантин білән сізді деген. Рахмет. Мәләуізден шулай қайдар сәлемнәр деген, мәләуіздер. Міне бұл қайда гастроллерде болған, біз қайсы яқлардалар енді тамашашылар бізді білелер. Аллаға шүкір. Сіз Башқұртстанның қайсы районынан Жәуит ағай деп сұрағандар. Мен яғына түгіл еді, Зülfiye апағыз біле біз екімізде Башқұртстанның Шақмағыш районы. Мен Әхмет ауылынан, Ахметовский Арабский Эмираты, Зülfiye, сен өзің танышты?
Мен Шулук Шакмагыш районының Югары Аташ авылынан, менә безнең шушылай икебез дә бер районнан. Әллә каян эзләп бирмәдем инде җәмәгать. Үзебезнең авылдан гына алмадым. Насыйп булмады. Ну, авылдан бит инде кәҗә дә алырга кушмыйлар. Менә 35 чакрым ераклыктан барып алдым. Зөлфиякәем. Шулай бит. Шулай. Тагын нинди сораулар бар анда? Улым каралы, әйт әле, без бит ерактан бик күрми, бит якыннан гына күрәм бит. Unda selamlar olsun ağam aytalar. Ay, менә Зөлфия матурсыз инде сез бигрәк тә монда хатын-кыз матур булырга тиешен җәмәгать. Шуңа күрә бит хатын-кызның аны юкка гына гүзәллек билгесе. Шуңа күрә чәчәкләргә тиңлибез. Эй, хатын-кыз, сүнәлиле тормыш! Син булмасаң әгәр дөньяда, искерсә дә җирдә дәвер буат нәфисең синең өр-яңа, йөзләреңне якты хисләр белән, изгелегең белән балкытып, "И җаным" дип әйтеп куюыңда нәкъ бер кояш бар кебек. Башка кемне сезне хөрмәтләүдә без ир-егетләр бераз талымсыз. Бүген исәр егетләрчә кулларны кысып сәлам бирә, ирләр заты сезне хатын-кыз. Нәфисләнә барсын хисләребез, күркәмләнә барсын дөньялар, ялкындырак булсын мәхәббәтләр, дәвамдырак булсын гомерләр Зөлфиякәй. Амин. Амин шулай булсын. Ошадымы? Ошады. Син минем сөйләгәнне яратасың юкмы? Мен инде үзем күп сөйләшергә яратмаучы. Гомумән күп сөйләшкән ирләрне яратмыйм. Аллага шөкер җәмәгать. Zülfiye apa kebisteden pişirilgen pirogni pişirirge üretirmin diyen idegis insta bitinde koşan kurup bulur iken rahmet oldan ok İskender düşürgeç kurup bulacak. Монда безнең видео оператор бөтен утларны киләүче Искәндәр, улыбыз шуңа күрә рәхмәт аңарга. İstemsiz. İskender менә миннән әгәр әни мин әзер төшерәм дисә, мин һәр вакыт әзер. Мин төндә дә пешерергә мөмкинмен. Мин авырсынмыйм ашарга пешерергә гомумән. Менә шуннан да менә гомер үтте бит инде гастрольдә. Һәр вакыт балаларны калдырып чыгып китәбез юлга. Икәүләшеп чыгып киткәч бигрәк тә балалар һәр вакыт үзләре генә. Шуңа күрә гастрольдән төнге 3тә кайтып керәбез. Менә балалар безне инде йокламыйча да көтеп торган вакытлары бар иде. Шул вакытларда инде балаларга инде мин инде юлдан канатланып кайтадым. Нәрсә пешереп бу балаларны шаккаттырым икән дип. Төнне сорасалар да төнне торып пешерергә риза идем. Чөнки балаларның кичкенә вакыт ул бит бер генә вакыт. Үтә дә китә, шуңа күрә ул аларның исләрендә мәңгегә кала. Шуңа күрә балаларның күңелендә гел яхшылыклар исләрендә калсын. Гел икәү генә абый синең белән өйдә утырдык, җафаланып дигән уйлар калмасын башларында дип, шулай иттереп һәр вакыт тәмлешкәләр пешерәдем. Ә менә инде хәзер инде оныкларны шатландырабыз. Хәзер элек эшли алмаганнарны хәзер инде теге наверстайм пешерә, Аллага шөкер. Ну җәмәгать монда бөтен авырлык миңа туры килә. Мин хәзер бу ураза вакытында әдрәк кенә формага керә башладым. Но үз изоляция вакытында 100 килограммга җиттем. Сизеләме? Менә мин болай да тумыштан күзгә зәгыйф, колакка каты, тамакка таза. Зөлфиякәй сиңа зур рәхмәт. Тәмле ашата шул. Аллага шөкер. Хатын-кыз шундый булырга тиеш. Бу самоизоляция вакытында бөтенесе дә шул симерүдән зарланалар. Түгәрәкләнеп беттек инде диләр. Ул вакытлыча гына дуслар. Тәндәги ит вакытлыча гына ди торган иде безгә. Кунак кына ул. Шуңа күрә әле бакча эшләре башланса, барысы да тиз генә формага керерләр. Монда тыйымга кушылмадымы әле юкмы? Ават мин аларга чакыру җибәрдем. Хәзер тыйымдан да монда сезнең белән элемтә урнаштырырга телибез диләр. Шуңа күрә Коронавируска багышлап берәр мәзәк сөйләр дигәндер. Bir mujik şuşu karantin aldığından, samoizolyatsiya aldığından banıktan kredit algan. Нәрсә дип әйтәди? Ey bu banık хезмәткәрләренә шаккатан шул кадәр әйбәт, шул кадәр итәгатьләр. Көн сайын шалтыратып хәлне белеп торалар. Кулыңны жудыңмы, маска кидеңме, ширләмисезме генә дип торалар. Конечно, кредит түләсе бар бит. Кошан аякны шуар вакыт җитәр икән инде дип әйтәләр. Гел кул жуабыз да, кул жуабыз. Әле без булай мунчага керәбез, Аллага шөкер, кул гына жумыйбыз. Дуслар, шуннан да вакытлыча гына булсын Зөлфиякәй, без инде уразайы дуга кылганда да әйтәбез инде, Ходаем Аллакаем барлык үзебезнең дин кардәшләребезгә, якташларыбызга, менә республикабызда гына түгел, илебездә Ходаем Аллакаем bütün әдәми затларга да сәламәтлек бирсен. Мен шулай булсын, шуннан да менә
Biz indi gün sayın muncha kirga tırışabız. Çünkü 59-60 gradusda koronavirüs öyle degenlerdi. Şuna göre biz 60 gradusga koyabız da munchani 60 gradusda. Muncha kiramiz. Gün sayın. Zülfiye Siz de şulay ediniz. Bana ышанырга керек. Шуннан да бана ул 60 градуста булсын, Кудайым Аллакайым. Яра, иң мөһиме иммунитеті күчле булырга тиеш. Аның өчен бит яхшы итеп ашарга кирәк. Safkada kübrek yürüge gerek. Ne bir tane havanı yaptılar. Pek çıkarga yaramay. Менә әйтәләр яның әле тиздән. Ondan kiri bilesin mi? Anın için keyif yakşı bulurga tiyiş. İmmunitet yakşı bulsun için. Keyif yakşı bulurga tiyiş. Mene şuna göre yok var tapşırılarını televizorunuzdan qaramağız. Qarağız şunday көңелләрне көтәрә торган. Менә Җавит Кәмит. Рәхмәт, әйбәт реклама бу. Менә Кәмит Җавитне яратып караучы бик күп инста дусларым бар минем. Алар инде тәнкыйть сүзләре дә язалар. Алар инде күп сөйлисең, башкаларга сүз әйтергә дә бирмисең. Җәмәгать, ну нишлим? Шундый халәтем, шундый характер, шундый. Хәтта Зөлфия да менә мине сүгә инде. Күп сөйлисең Җавит, колак тына бигрәк шумный кеше ди. Менә сөйләшми торсам, нигә сөйләшмисең? Кая, ишәп, син телең тишән кебек йөрисең ди. Шуңа күрә күрдеңме? Сөйләшергә кирәк. Әле әйбәт булды әле. Кичәгенек кенә оныкларны озаттык. Онык Җавиттән дә уздыра. Күп сөйли, нә менә карт әтәсе кебек. Менә аны алыштырырга кеше бар. Күп сөйләгән кеше, җәмәгать, ул начар кеше түгел. Шуңа күрә минем бит инде профессиямда сөйләүче, конференция. Шуңа күрә һәр нәрсәнең үз тәртибе бар, Зөлфия әкәем. Менә син җырчы буларак, мин инде сөйләүче буларак, безнең тамашачылар шуңа ярата. Шуңа күрә Мин инде хәзер профессиямны алыштырдым. Мин бит повар булып эшкә кирдем. Җавит Шакировларның фатирына. яра Катын-кыз ашарга, пешерә белергә тиеш. Шуңа күрә элек киленнәрне сынап карап алганнар, беләсеңме, эшләтеп карап алганнар, суга барып, көянтә асып, суга җибәргәннәр, чиләгендәге суын түкмәсә, килен уңган була. Уңганлыгын тикшереп карар өчен, күпме сорамышлар. Шуңа күрә Аллага шөкер. Бөтен яктан да нәрсә бар? Менә Җавитем, менә ТНВ каналы белән без хәзер элемтәгә керәбез. Шуңа күрә тамашачыларыбыз Не расходитесь. Таралышмагыз. Хәзер без Каша минем шатлыгым. Таралышмыйлар. Бу без җәмәгать чыннан да мондай очрашу кайчаннар. Күрәсезме, ничә кеше карый безне бушка булгач. Все, хәзер без яңадан керәбез ТНВ белән. ТНВ белән берлектә.